Кымлы Ташлытау авылда август башында барлыкка килә. Бүген булачак юл ислеге Авражный урамына салына башланган инде. Предприятие эшчесе Сергей Ялин катнашманы йөк машиналарына төяп тора. Сыңгылары арбадагы массаны әзерләнгән юл тасмасына бушата. Баштан без монда грунт ташыдык. Грунтны перемешивали иттек без извёздка белән. Ныграк булсын өчен. Юлның озынлыгы 950 метр, киңлеге 5,5 метр була. Участокта бер су үткәргеч труба. Грейдерны иярләгән Илсур Гыйләҗев юл ислеген тигезли, артыннан каток үтә. Тулайым юл калынлыгы 40 сантиметрга җитә. Шуның 18-се кымлы ташлы катнашма. Проект буенча аны өстәмә асфальт белән түшәү каралмаган. Моңарчы юлсыз яшәгән авыл халкы буларына да бик шат. Аеруча 1 сентябрьдә балаларын мәктәпкә озатачак әти-әниләр сөенә. В прошлом году весной вообще не знали, как ходить. Узган елны язын көзен ничек йөрисе дип аптырый идек. Юл ислеген шул кадәр изеп бетерделәр ки, хәтта резин итекләр белән дә узатырган түгел иде. Сыек асфальтны хәтерләтте. Хәзер кым таш кына түшәсәләр дә без бик шат. Юл яхшырак. 1 сентябрьдә балаларга мәктәпкә барырга уңайлы булачак. Авражныйга аркылы төшүче Калинин урамы да юллы. Монысы авыл халкы тырышлыгы нәтиҗәсе. Үзара салым акчасына булдырылган юлны быел тыгызлап, тигезләп чыкканнар. Гомерен балаларга белем бирүгә багышлаган Татьяна Варкова шушы юллардан дистәләгән еллар мәктәпкә йөри. Быел белем бәйрәменә яңа юлдан атлыйсына сөенә. В прошлом году насыпали, но не ровно. Үткән елны юлны түшәсәләр дә ул тоташ чыкырлы иде. Быел тигезләп чыккач күпкә әйбәтләнде. Юллы булу бәхет инде ул. Конечно, хорошо. Быелгы төзелеш һәм ремонт сезонында Нурлат юлчылары 4 торак пунктта кым таш катнашмасы белән юллар салуны планлаштырган.